Хания Фәрхи Тахир. Hürmetli dostlar, kadirli milletteşler, bugünkü kişemizde hayırlı kiş Tataristan tapşırığının tövbe çıkarılışı deyip biz sizni konsert boyuna aldap bildik. Biz bugün jırlarım, muңlarım deyip isimlengen konsert programmasına çakırgan edik. Bu jırlar barısı da күренекле композитор, продюсер һәм музыкант Марсель Иванов jırları idi. Bayançı Marcel Ivanov özü. Соңгы җырлары һичбер язылмасын, һич чиге булмасын юлларның. Соңгы җырлар бары яңгырасын, башы булып килер елларның. Сау булыгыз, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Marcel Ivanovка да, аның сәхнәдәшләренә дә кайнар илһам, иҗат егәре һәм бетмәс-төкәнмәс җырлар теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.